Күннің төп темасын айлаптың қоқайтабыз. Бүгін Бош қалада Рамазан фест бейрәмі гүрләді. Оны барлық милләт вәкилләрен берләштерүче вакыйга дип атыйлар. Фестивальне Казанның Вахитов һәм Идел буе районнары мөхтәсибәте оештыра. Милли гореф-гадәт һәм йолаларны мөмкин кадәр киңрәк танытуга зур игътибар бирелгән. Быелгы Рамазан фестның төп үзенчәлеге халык каршында укылган никах иде. Актаныш районында туып үскән Гүзәл белән Нурсултан Харисовларны кавыштырдылар. Хайруллиннар әлеге бәйрәмне ел сайын көтеп алабыз ди. Алар 5 бала тәрбияли. Настроение югары күтәрелде. Субханалла, молодцы. Булдырдылар җегетләр. Бер көн калдырмыйча урабыз. Тоттык. Субханалла, җиңел кичердек. Кабулларда булсын. Көн кояшлы матур булганлыктан фестивальдә кеше күп. Бәйрәмгә Балташтан килдем. Аныкларымны, балаларымны сөендерер өчен ай буе ураза тоттым. Инде быел менә әлхәмдүлилләh. Малайбыз быел КАИ университетына укырга, институтына укырга кирде һәм шул Аллаһның рәхмәте белән шул малайбыз сәбәпче булды быел бу Рамазан феста булырга безгә. Быел фестиваль гаилә елына багышлана. Шуңа программасы да гаилә кыйммәтләрен саклау һәм гореф-гадәтләрне барлауга юнәлтелгән. Зур сәхнәдә кеше туганнан алып бәхетле картлыгына кадәрге аралыкны чагылдырган тамаша күрсәтелде. Аллаһу акбар. Апош балалар театры студиясе исем кушу юласын сәхнәләштерде. Алар тамашачыны әби-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләр белән таныштырырга тели. Татар халкының тагын бер йоласы никах. Бүген аны барлык халык каршында Гүзәл белән Нурсултан Харисовларга укыдылар. Барысы да шәригать кануннары буенча шартына туры китереп егет булачак бабасыннан ризалык сорый, мулла никах укый. Мин Нурсултан Илнур улы Гүзәл Шамил кызын кабул итеп алам. Алдым. Яшь парлар икесе дә Актаныш районыннан. Нурсултан төзүче, Гүзәл юрист. 1 ел элек танышкан булганнар. Ярты ел очрашып йөргәч, Нурсултан сөйгәненә тәкъдим ясаган. Фестивальдә кавыштыру тәкъдиме турында аларга ЗАГС хезмәткәрләре шалтыратып әйткән. Шатланып риза булалар. Бүген монда ук алар гаиләсен ЗАГС хезмәткәрләре теркәде. Гаилә кору ул үзе бер җаваплы шундый бер мугҗиза дип әйтсәк була инде. Куркыткан сыманда инде, әмма дә ләкин без тугры шундый уртак уй белән бу эшкә килдек дигәндәй. Күпчелек гаиләләр чынлап та никахсыз яшәйләр. Гаилә коралар. Ләкин безнең өчен никахсыз яшәү дөрес түгелдер, минемчә. Узган елны фестиваль иске татар бистәсендә узган иде. Быел урыннан үзгәрткәннәр. Кунаклар арткан сайын быел без зуррак мәйданчыкка чыктык. Кремль яр буена чыктык. Безнең милли китапханәдә дә безнең выставкалар үтеп бара, күргәзмәләр бар, лекториялар үтеп бара. Яр буенда безнең 100дән артык сатучы белән ярминка оештырылган. 50ләп мастер-класс һәм безнең хәләл 8 кафедан фуд-корт үткәрдек. Кремль яр буенда төрле мәйданчыклар эшли. Мәсәлән, биредә балалар өчен конкурслар, ярышлар үткәрелсә, биредә ярминкә кирли, остаханәләр үткәрелә. Менә мәсәлән, биредә яулык бәйләргә өйрәтәләр. Исәнмесез, әйтегез, яулык бәйләүнең кагыйдәләре бармы? Яулык бәйләүнең иң зур кагыйдәсе чәчләр күренмәскә тиеш. Калганына килгәндә ул сезнең фантазиядан. Менә мәсәлән, монда менә мондый төрлесе дә бар. Монда менә әзгенә шушындый формада ясадык яулыкларны. Фестивальдә Рамазан аенда уздырылган конкурсларга йомгак та ясадылар, бүләкләр уйнатылды. Күңелләргә җылылык хисе өстәүче һәм шатлык хисен арттыручы бәйрәм истәлеге киләсе уразага кадәр йөрәкләрдә сакланачак. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.